Ölüm mizgiline şanı digen. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Teala ayta kullu nefsin zâikatul maut. Her bir can iyesi ölümün aşısını tatayacak diyen Allah Teala ayta Kur'an'da. Yani Allah Teala Kur'an'da etmi her bir can iyesi öler deyip Allah Teala ayta her bir can iyesi de ölümün aşısını tatayacak. Yani biz aşağıına tatıp karıyoruz. Şulay her bir kişide şulay ölümün aşısını tatayacak diyen. Ama o ölmeyi ikinci dünyaya çığa. İkinci dünyada yaşıyor. Thumma ileyna turcaun. Allah Teala ayta Ankabut surasında siz bizge qaytaşaksız diye. Ankabut surası 57. ayet. Allah Teala ayta kullu şeyin halik illa vechheh. Her bir narsa ölecek diye illa meğer Allah Teala'nın yüzünden başka diye. Qasas surası 88. ayet. Менә Аллаһ Subhanahu wa Ta'ala күп аятларда безгә әйтә, безгә дә аның турында укырга кирәк, шушы үлем турында. Кемдер инде үлемне искә төшерергә яратмый. Әлбәттә, инде Мухаммад пәйгамбәр саллаллаһу хадисе бар. Ишрак ди, искә төшерегез ди, менә шушы ләззәтләрне кисүчене ди, үлемне дип әйтте. Ягъни Мухаммад пәйгамбәр саллаллаһу зрягана әйтмәде, үлемне искә төшерегез ди, ишрак ди. Әгәр дә без үлемне ишрак искә төшерә башласак, ул безнең инде уята. Дөньядан уята. Дөньяның йоклавынан уята. Әмма кайбер кешеләр, мәсәлән, күрәбез, мәсәлән, зиратта озатабыз кешеләрне. Кешеләр чыннан да уйлана. Но күмгәннән соң кызганычка каршы уже оныта. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаһу безгә әйтте, ишрак үлемне искә төшерегез ди. Нишен ишрак безгә үлемне искә төшерә кирәк, чөнки ул безнең гамәлләребезне төзәтә. Чөнки ул Аллаһ Тәгаләне искә төшертә. Чөнки ул гөнаһлардан туктап тора. Әгәр дә кеше үлем әзрәк уйлый икән үлем турында, дөнья турында күбрәк уйлый икән, ул хатта күбрәк гөнаһка бата. Үлем турында уйлагач, ул уйлана торышты, менә бу без Аллаһ каршында басачакбыз һәм кыямәт көне Аллаһ каршында җавап бирәчәкбез дип, шуның белән үз-үзен контрольдә тота башлый. Allah Teala ayta: "Ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillah kitaban muajjala." Allah Teala ayta: "Bir нинди зат та Аллаһ тәгаен иткән вакыттан башка вакытта үлмәс. Мәгәр һәр кем Аллаһ билгеләгән сәгатьтә үләр" дигән. Allah Teala күпме кешегә билгеләде, шул сәгатьтә үлә. Кемдер мәсәлән туганчы үлә, кем туганчы үлә, кем 5 яшьтә үлә, кем 50 яшьтә, кем 100 яшьтә. Әмма әҗәле җитмичә кеше үлми. Кайбер кешеләр әйтәләр, или язалар даже гәҗитләрдә, иртәрәк үлеп китте дип. Иртәрәк үлеп китү юк, чөнки аңар уже шулай язылган булган әҗәлендә. 15 яшьтәме, 50 яшьтәме әҗәл килде икән, ул үләчәк, теге дөнья китәчәк. Allah Subhanahu wa Ta'ala ayta: "Likulli ummatin ajal, fa idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'ata sa'ah wa la yastaqdimun." Har bir ümmetning belgilәнгән әҗәле бар дигән. Әгәр аларга әҗәлләре килсә, 1 сәгать иртә килмәс, һәм 1 сәгатькә дә кичекмәс дигән. Har bir ümmetning belgilәнгән әҗәле бар. Әгәр аларга әҗәле килсә, 1 сәгать иртә дә килмәс, һәм 1 сәгать дә кичекмәс дигән, кичектерелмәс Аллаһ Subhanahu wa Ta'ala. Шулай ук Аллаһ Тәгалә Куръан-ы Кәримдә әйтә, Али-Гимран сурәсе 154 аят: "Кул лау кунтум фи буютикум лабараза аллазина кутиба алейкумул катла иля мадаҗихим." Гәрчә иләрегездә булсагыз да, үлем белән тәкъдир ителгән кешеләр әлбәттә үтәчәк урыннарына чыгар иделәр ди. Али-Гимран сурәсе 154 аят. Ягъни Мухаммад пәйгамбәр саллаллаһу вакытында кайбер кешеләр сугышка игълан иткәч, сугыштан куркып, ягъни сугыштан түгел, үлемнән куркып, анда үтерәләр дип чыкмаганнар инде. Шул буенча Аллаһ Тәгалә әйтә: "Гәрчә иләрегездә булсагыз да ди, үлем тәкъдир ителгән кешеләр әлбәттә алар шушы үтәчәк урыннарын
урыннарына чыгар иделәр ди. Ягъни кайда ул үләргә тиеш, шунда бар чыгачак ул дигән инде. Ягъни әҗәл ул карамый, сугыштамы кеше или өйдәме кеше. Кайбер кешеләр, мәсәлән, хаҗга барырга куркалар, самолеттан мәтәләбез дип, или самолеттан төшеп китәр дип, или шунда үләрбез дип. Бер яктан Аллаһ Тәгалә хаҗ кылыгыз ди, икенче яктан шайтан әйтә, самолеттан мәтәләрсең ди. Кеше кайсысын таный? Аллаһны таныймы или шайтанны таныймы? Шайтан куркыта, әмма Аллаһ Тәгалә әйтә, әҗәл миннән тора ди. Әҗәл һәр кешенең язылган шайтаннан тормый, Аллаһтан тора. Шундай даже мисаллар китерәләр. Бер апа шундай мисал китерә, аның ире хаҗга барганда әйткән икән хатынына. Хаҗга барма дигән, анда бит үләсең дип әйткән инде. Я самолеттан төшәрсең, я нәрсә булыр дип инде. Ул нәрсә дип җавап биргән? Даже ди ишек төбенә чыксам да ди, әҗәле җиткән булса, мин анда үләм дип әйткән инде. Һәм дә хаҗга барып кайткан, бер нәрсә булмаган, әмма киресенчә моның ире ярты елдан соң үлеп китә. Шуның өчен без аны белмибез, һәрбер кешенең үзенең әҗәле бар. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ма тадри нәфсун маза тәксибу гада, ва ма тадри нәфсун би ай ардин тамут. Инналлаһа алимун хабир." Лукман сүрәсе, Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә: "Беркем дә белми ди, иртәгә ул нәрсә кәсеп итә. Беркем дә белми ди, кайсы җирдә ул үлә ди. Инналлаһа алим, дөреслектә Аллаһ Тәгалә галим, белүче, хабир, хәбәрдар ди." Лукман сүрәсе 34-нче аятта Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә. Иртәгә безнең белән була, беркем дә белми, аны Аллаһ кына белә. Һәм кайсы җирдә кеше үлә, беркем дә белми, Аллаһ кына белә дигән. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә: "Кун фи дунья кааннака гариб ау габири сабилин." Бу хадисны Бухари китерә. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, дөньяда бул ди, бу тормышта сәфәр кылучы яки юлчы кебек бул ди. Сәфәр кылучы. Ягъни без бер җиргә барсак, Казанга, Кировка буламы, Мәскәүгә буламы, без анда мусафир булабыз, сәфәр кылучы булабыз. Без гостиницага урнашкач, анда әлбәттә без инде мебель җыймыйбыз, анда инде теге квартираны мешәк-мешәк обставлять итмибез инде, без анда вакыт өчен аны. Шулай бу дөньяда да без вакыт өчен. Даже бер хәзер шундый мисал китерә. Мәсәлән, без представим, что без Вятский Полянадан Мәскәүгә барабыз поезд белән. Поездда бар төрле класслар. Купейный бар класс, бар плацкартный класс, бар общий инде. Бөтен кеше Мәскәүгә бара инде. Кемнәр акчасы күбрәк булгач, ул инде комфортта бара, кемнәр әзрәк булгач плацкартта бара, кемнәр тагын да әзрәк кигән общий вагонда бара. Кем комфортта бара, аңа рәхәтрәк барырга әлбәттә, кем инде теге общийда бара, аңа инде авырак барырга. Но максат бер. Мәскәүгә килеп җитәргә. Мәскәүгә килеп җитәләр, все, теге авыруклары артта кала, бу инде Мәскәүдә бар. Бөтен эш төрле кеше дә Мәскәүдә. Хоть купеда бардымы, хоть плацкартта бардымы, хоть общийда бардымы. Шулай безнең тормышыбыз да шулай ук. Кемдер бу тормышта инде купеда яши, купейный вагонда дип әйтәбез, комфортта яши. Кемдер бу тормышта плацкарт кебек шундый тормышта инде уртача яши. Кемдер инде бу тормышта инде мискин, факирча яши инде. Но максатыбыз бер, кабергә керү инде. Кабергә керү. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә: "Я әйюхәлләзина аману ла тулхикум амвалукум ва ла ауладукум ан зикриллаһи." Я иман китергән кешеләр ди, Аллаһ Тәгалә әйтә, дөнья малына алданмагыз ди. Сезне дөнья малы алдамасын ди. Балаларыгыз алдамасын ди, Аллаһ Тәгаләне зикр итүдән ди. Аллаһ Тәгаләне зикр итү, Аллаһ Тәгаләне искә төшерү. Монда Аллаһ Тәгаләне искә төшерү була иң мөһим, ул 5 вакыт намаз. ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. Кем дә кем шулай эшли ди, кем алдана ди дөнья малына, алар хәсрәттә булачак ди. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت. Аллаһ Тәгалә әйтә, садакаларны бирегез ди. Сезгә мин ризыкларны биргән, шушы ризыклардан өлешләрен чыгарыгыз ди. Пока сезгә үлем җитмәде ди. ويقول ربي لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكون من الصالحين. Шушы кеше әйтер икән, моны җаны чыккач,
Rabbi levla akhartani. Ya Rabbim Allah beni kişiktirşençe diye bindi. Yani geri dünya koytar beni deyip soruyor. Fe asaddaka min sadaka veririm diye. Hem izgilerden bularım diye. Ve la yuakhirullahu nefsen illa caa ecaluha. Ama Allah Teala kişiktirmedi eceli cidkeşti. Vallahu habirun bima ta'malun. Allah Teala haberdar nesas işlisiz değil. El Munafikun suresi 9. 11. ayetlerde Allah Teala şöyle beyte. Yani şu ayette Allah Teala bizge indi kisete beyte. Dünya malı sizin aldamasın diye, bağları sizin aldamasın diye. Allah Teala'nı zikir itüle. Yani sebep Allah Teala'nı zikir itüle. Etti yine 5 vakit namaz. Urazat tutu Ramazan ayında. Mümkünçilik bolsa hoş kolu. Boy bolsa zekatın tülev. Yani namaz vakti ciddiyken, azan ayettiler iken, bu vakitte işini koyup namaz okumalara gerek. Ne o vakitte dünya aldanmağansın bulasın. Agar da sen hamanda işini devam edersen namaz vakitte kişi gitti, sen dünya malına aldandın, şu vakitte sen Allah Teala'nı iske çürmedin. Yüzün üstüne büyük zor günah aldın. Şunun için Allah Teala'yı aldamasın diye sizden dünya değil. Mini iske çürügüz diye. Çünkü ölgenden son jon kiri dünya qaytını sırayken niçin sırayı? Mında semya kaldı deyip sırayma, ili bağlar kaldı mı, ili mal kaldı mı yok. Olayta izgiliklerim kaldı deyip ayta. Şunun için ölgenden son bir kısım bola oja Allah Teala'yı kiri qaytarmayım deyip. Allah Teala bizge bu dünya vakit berdi. Sizni indi bunda meşritte getirdi elhamdülillah. Bu vakitte Allah Teala şükür etip, rahmetler aytib, bunda cimgani okuybiz. Endi şulak 5 vakit namazga da bizga basarga kerak. Хотя постепенно, күнә пока bir namaz anlar, 2 namaz anlar, 3 namaz anlar, 5 vakit namazga tuturaсын, inşallah. Şu vakitte sen dünya malına aldanmağansı bulasın. Şu vakitte onun feriştesi kelgeç, onun feriştesi sine sorasa kiri dünya qaytasın kilermi, ul aytacak. Koyu hasret dünyasına mı değil, yok beni Allah'a qaytar deyip aytı. Yani izgi kişinin bu dünya qaytasın kilmeyi, onu Allah'a qaytası keleyken. Ölgen vakitte kişiге, izgi kişiге büyük bəxtli bulacaq. Canı çıqqaş ul ana yaşa qoyacaq. Şunun için bizim üstümüzde indi Allah koşkanları ötev, 5 vakit namazını oku, zıklamı Ramazan ayı jite, onda urazat tutu. Eğer de biz şu işlegen işlerini işlesek, Allah koşkan işlerini işlesek, Allah Teala bizge vaada ite cennette, cennetli vaada ite. Hem bu dünyada da vaada ite bəxtli turmuşna. Subhaneke ve bihamdik, eşhedü ve la ilahe illallah, estağfiruke ve etûbü ileyk. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله ان الله وملائكته يصلون على نبيه يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى محمد بعدد من صلى وصام اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد بعدد من قعد وقام وصل وسلم عليه وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكتك المقربين وعلى أهل طاعتك أجمعين من أهل السماوات والأرضين وارحمنا واحشرنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ارحم الخلفاء الراشدين ومر الماضين الذين قضوا بالحق وكانوا يعدلون اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأخيار منهم والأموات إنك مجيب الدعوات ورافع الدرجات ومنزل البركات وقاضي الحاجات برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل الدين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون واذكروا الله العلي العظيم الحي القيوم يذكركم واشكروه يزيدكم واستغفروه يغفر لكم ولذكر الله تبارك وتعالى أعلى وأول وعز وجل وأعلى وتم وأكبر وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وأقيم الصلاة